Район башлыгы Акурайт Уилс Русия заводында эшләүчеләрне зәйнең социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. 2024 елга куелган бурыч максатлар белән уртаклашты. Махсус хәрби операция хакында да әйтмичә калмады. Хәрби егетләр өчен районда әзерләнүче гуманитар ярдәм төрләре хакында да сөйләде. Организованы десятки рейсов гуманитарной помощи. Мобилизованным солдатам, жителям Луганской области доставлено общей сложности 300 тонн товаров первой необходимости, в том числе 11 единиц автотранспорта, 210 электроэнергогенераторов, тепловых устройств и насосов, продуктов питания, одежды, средств гигиены, реабилитации, десятки тысяч метров маскировочных сетей и окопных свеч. Биредә барлыгы 500-га якын кеше хезмәт куя. Завод тәгәрмә җитештерү буенча тулысынча заказ белән тәэмин ителгән. Алар КАМАЗ, ВАЗ, НИФАС заводларына тәгәрмәчләр ясыйлар. Шулай ук Белоруссиягә дә товар җибәрелә. Предприятие эшчәнлеге белән заводның башкарма директоры Кирилл Катышев таныштырды. 2024 елда предприятие алдында җитештерү һәм сату күләмен арттыру, чыгымнарны киметү, хезмәт һәм куркынычсызлык шартларын яхшырту, продукциянең яңа төрләрен үзләштерү бурычлары тора. Адилә Борханова, Максим Майоров, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.